Assalamu alaykum халык. Казанлылар, сез гомумән сиздегезме? Казанда көн сайын диярлек, көн сайын булмаса да көн аралаш, нинди дә булса берәр шара уза. Уникаль, һәр хәлдә оригиналь шара. Мәсәлән, әле күптән түгел генә Ширеккүлдә Нурбәк Батулла үзенең бию мастер-классларын күрсәтте, ниндидер перформанс күрсәтте. Әле күптән түгел генә Моң театр мәйданчыгында Ирену ялкаулану фестиваль Аллея узды. Без анда кызганычка каршы бара алмадык, ирендек. Һәм менә бүген, ягъни 11 августта Горький паркында ачык һавада 2 сәгатьлек спектакль булачак. Спектакльнең исеме «О чем поют деревья». Карыйбыз, әгәр дә инде безгә бәхет булмайса, без әлеге спектакльнең төп каһарманнары белән әз генә булса да әңгәмә курып алырбыз. Киттек. Башлана. Әлеге спектакльнең төп каһарманнары белән әз генә булса да сөйләшеп алырга бәхет булмайды. Җәмәгать, нәрсә турында бу спектакль? Кем куйды айда беренчедән шулай? Бу спектакльне Бурятиядан килеп Сайжин Жамбалова исемле режиссер куйды. Нәрсә турында гомумән менә? Бу спектакль Татарстанда яшәүче Мары, Чуаш, Удмурт, Мордва халыклары турында. Аларның гореф-гадәтләре, яшәешләре турында, безнең бабаларыбыз, әбиләребезнең гореф-гадәтләре турында. Чөнки хәзерге заманда онытылып бара гореф-гадәтләр. Минем үзем кеше буларак, минем үземә шул кызык бар. Ләйсән күп әйберләрне әйтте инде. Әйе. Бу шушы Татарстанда яшәүче 4 халыкка багышланган, аларның әкиятләренә нигезләнеп эшләнгән спектакль булачак. Һәм без барыгызны да көтеп калабыз 3 көндә Горький паркында. Карагыз, әле мондый спектакль гомумән беренче тапкыр бит әми Казанда мондый шара. Татарстанда да мондый спектакльнең әле булганы юктыр. Хәтта Татарстанда да. Сезгә исә уңышлар. Рәхмәт, рәхмәт. Матур гына. Менә алар. Актерлар. Әлеге спектакльнең режиссеры. 4 сказки, которые мы отобрали. Мы исследовали их обряды, традиции, культуру, их народные песни. И вот как-то такой получился синтезированный, что ли, спектакль, который включает в себя 4 обособленные истории. И соединяется все это нашей фантазии на тему, нашей театральной фантазии на тему вот их обрядов. Формат действительно для нас необычный, и для казанцев, я так поняла, что это необычный формат, и для ребят, для артистов это необычный формат, который требует каких-то совершенно других человеческих затрат, человеческих ресурсов, творческих ресурсов. Җәмәгать, әлеге спектакльгә нинди дә булса бәя бирергә кирәк, нәтиҗә ясарга кирәк. Беләсезме, бу бик сәер тамашаларның берсе, ләкин бик оригиналь спектакльләрнең берсе. Минемчә, әлеге тамашаны Казан халкы яратып каршы алачак, алыр һәм алга таба да әлеге төркемгә, әлеге спектакльне ясаучы төркемгә иҗади уңышлар